Құтқару хезмәте язгы бозга керүнең куркыныч булуы хакында кисәтә. Хәзерге бозда чаңга хәтта йөрергә дә ярамый ди құтқаручылар. Бигрәк тә бозлык үзенә җәлеп иткән бала чаганы тыярга кирәк. Язгы бозның куркыныч булуын янәдән искә төшереп, тиешле хезмәтләр профилактик эш алып бара. Усилена работа, ежедневная профилактика вдоль водной акватории Заинского водохранилища, а также города и районов. Ведутся беседы с рыбаками, как и в большей части с детьми. Карамалы паркындагы кичкенә сулыкларда боз күзгә күренеп кими, зәй сусаклагычы да 30%-ка ачылырга өлгергән. Калынлыгы 7 сантиметрдан түбән булган бозга чыгарга ярамый. Бу закон белән беркетелгән. Әгәр кеше кагыйдә бозса, аңа 2000 сум күләмендә административ штраф салына. Боз өстендә үзләре генә йөрүче балык булмаган балаларның әти-әниләре җаваплылыкка тартыла. Без сопровождения взрослых гуляние детей вдоль водной акватории на сегодняшний день запрещены. Административное наказание от 300 рублей до 1000 рублей. МЧС хезмәткәрләре сусаклагычтагы һәм Карамалы паркындагы боз торышын даими тикшереп торалар. Әмма коткаручылар һәр бозга керүчене исәпкә алып бетерә алмый. Ышанычсыз бозда иминлек турында барыннан да бигрәк һәркем үзе уйларга тиеш. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.